Просто вот чтобы обезопасить. Вакцина ясату үшін бүгін Қазанның Павлюхин урамындағы сәуде өзегіне дистелеген кіші келген. Шират зур түгіл, кімдір ішке барышлы, кімдір юлың айынан кіре. Керектір инде, керек, бүтін дүния ясый ішінде. Біз нәрсе? Біз де ясыйбыз. Нешлейсің инде? Мұнда міне жайлырақ деп көрем инде мен. Вакцина бұл ауырының тоқтатырға ярдәм етуші шараларының бірсі. Қазір ауырған кішілер саны орта, өлген кішілер саны орта, қорқыта тұрған факт. Шуңа күрә инде вакцина ясарга минемчә кирәк. Давно хотел. Минем күптән ясатасым килә иде инде. Ревакцинациягә килдем. Беренчесенең срогы 2 көнлек узды. Татарстанның прививка ясау пунктларында соңгы тәүлектә 30 меңнән артык кеше коронавируска каршы вакцина ясаткан. Республиканың сәламәтлек саклау министрлыгы мәгълүматына караганда, әгәр дә алга таба да шулай дәвам итсәм, коллектив иммунитетка инде декабрь аенда ук ирешеп булачак. Әмма өлкән яшьтәгеләр актив түгел. Самое молодое население проживает в крупных городах, и они наиболее активный вклад вносят в вакцинацию. Зур шәһәрләрдә яшьләр вакцинаны актив ясата. Районнар арасында төрлеләре бар. Җитәкче, авыл җирлеге башлыгы, фельдшерлары прививканың кирәклеген аңлата белгән районнарның күрсәткечләре дә югары. Татарстанда ял көннәрен бер генә атна итүне республикада чикләүләрнең булай да кырыс булуы белән аңлаталар. Әмма эшләми торган ул атнада прививка ясау пунктлары гадәти режимда хезмәт күрсәтәчәк. Министрлык вәкилләре әйтүенчә, Татарстан вакциналаштыру буенча Россиядә алда бара торган төбәкләрнең берсе. Если мы с вами будем соблюдать все то, что предписано было. Әгәр дә без мәҗбүри вакциналаштыру кебек санитар эпидемиология вазгыятенә кагылышлы күрсәтмәләрне түгел үтәсәк, республикада өстәмә чикләүләр кирәк булмаячак. 30 октябрьдән 7 ноябрьгә кадәр ял атнасы булса да, кайбер оешмалар эшләячәк. Аларның исемлеген киләсе атнада тоячаклар. Моннан тыш дүшәмбедән сырхауханәләргә ковидны тиз ачыкларга мөмкинлек бирүче тестлар кертелә. Он будет альтернативы ПЦР. Әлегә тест ПЦР-га алмаш кебек 20 минутта әзер булыр дип планлаштырыла. Авыздан һәм борыннан алына. Роспотребнадзор хәзер шәхси клиникаларны тикшерә башлый. Анда Спутник Лайт вакцинасын теләгән һәр кешегә дә ясыйлар дигән мәгълүмат бар. Ә ул я авырып терелгән, я 2 компонентлы вакцинаны кайчандыр ясаткан кешеләргә генә булырга тиеш. Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.